исәнмесез? Татар мөхәррирләрен нәрсә борчый? Мөхәррир дигәнне аңлыйсыз, ул баш мөхәррир, главный редактор, редакциянең җитәкчесе дигән сүз. Димәк, редакцияны, журналистларны, бәлки радио, телевидениеләрне дә һәм журнал, газет редакцияләрендә нәрсә борчый һәм кызыксындыра. Бу минем өчен кызык, ләкин берәүләр сорар, ни өчен татар мөхәррирләрен генә кызыксындыра? Ул татар милләтеннән булган мөхәррирләрме, әллә татарча яза торган газетлар яки журналлармы дигәндә ничек хәл итәбез инде без? Мәсәлән, менә Известия Татарстан дигән газет бар. Сез аны белмисездер бәлки, ул рус телендә чыга. Аяз Хәсәнов аның җитәкчесе, татар кешесе, әйбәт татар кешесе. Татар турында аз булса да бар анда ул. Эшкуарлар газетасы, ләкин ул Татарстанны яклый, һәр хәлдә дөрес итеп күрсәтә, җай чыкканда татар мәдәниятендә, тарихында, татар милләтендә дөрес итеп яктыра. Мин мондый газетны читкә куймас идем, хәлбуки әлеге очрашуда Аяз Хәсәнов күренмәде, ләкин мондый газетларда була. Звезда Поволжьены без еш кына искә алабыз. Ул да татар журналистикасы, аның редакциясе дә, мөхәррире дә татар милләтен, аның тарихын, Татарстанны күз алдында тотып, һәм дөреслекне күрсәтергә тырыша. Шул ягы да бар. Гомумән әйткәндә, әлбәттә, сез хаклы. Татар телендә яза торган, татар мәдәниятен яктырта торган басмалар турында сүз бара. Менә шулар ни өчен җыелды дисәгез, Айдар Сәлимгәрәев дигән Татмедиянең яңа җитәкчесе килгән өчен дип әйтер идем мин. Чөнки моңа кадәр әле бер вакытта да хосусый газетлар, иҗтимагый оешмаларның газетлары һәм дәүләт газетларының редакторлары җыелганнары юк. Ничек инде ул татар булган өчен генә җыелган, бу милләтчеләрме дип уйлыйсың? Татарстан журналистлар берлеге хәзинәнең җитәкчесе Илшат Әминов яңа һәм шушының мотор бинасында җыелды 30-40тан артык баш мөхәррир. Бу инде мондый җыелышның бергә утырганын күргәнем юк иде. Бу кадәр мөхәррирләрнең һәм алар нигездә татарча гына сөйләштеләр бу мөхәррирләр. Димәк, татар милләте турында сөйләштеләр. Димәк, безнең юанар көзгесендә күрсәтелә торган темалар һәм аның газета журналлары менә шушында хәл ителә, ничек булачагы һәм безнең бәяләребез дә алар өчен мөһим, кызык булды шуңа күрә. Ә инде иң мөһиме монда, аны аерып әйттеләр, моңа кадәр дәүләт газетасы белән хосусый частниклар бергә утырганнары юк иде. Хәлбуки алар бит чыннан да татар кешеләре һәм татарларны яклыйлар, яктырталар һәм әйтергә кирәк, ничек яктыйлар әле. Һәм әгәр дә инде менә Ирек мәйданы газетасы үзенә яздырта икән 37 мең, ә Башкортстанда чыккан Манзара аның ике туган сеңлесе дип әйтик инде. Ул күп дәрәҗәдә уртак газет дияргә мөмкин. 48 мең тираж белән чыга, һәм Башкортстанда хәтта 11 мең тираж белән чыгучы газетлар бик аз. Бу татар милләтенең газеты һәм ул хосусый, аның җитәкчесе Рәйф Усманов мондай җыелышларга чакырылмый да иде, килми дә иде. Бу юлы, Аллага шөкер, Рәйф Усманов һәм аның кебек журналистлар килделәр, һәм анда чыгышта ясадылар. Хәтта кайберәүләр әйтүенә караганда, монда хосусый газетларның, бәйсез газетларның алдынгы тәҗрибәсен өйрәнү дә кебек булды. Чөнки нәкъ менә шул газеталарның тиражлары күп. Әлбәттә, алар иркендә. Әлбәттә, алар хөкүмәт карарларын басмый һәм башка мәгълүмат чараларында булмаган әйберне күрсәтергә тырыша. Ләкин барыбер алар бит Татарстанга һәм татарга каршы түгел. 37 мең, үзара әйткәндә 48 мең дип әйтик инде монсын. Акчарлы газета икенче урында. Шулай ук бит инде 30-40 мең тиражына без аның күнегеп барабыз бит инде. Һәм әле бар безнең газет дигән. Аның да тиражы 12 мең. Аз түгел бу, чөнки бу үз сүзле газеты һәм сәясәттә дә әйт дигәнгә әйт дип кенә булмый. Ләкин алар Россия Федерациясы законнарын үтиләр икән, Татарстан кануннарына туры киләләр икән һәм сәяси мәнфәгатьләрен капма-каршылыгы юк икән, ни өчен алар утырып сөйләшмәскә? Без бит укучылар өчен эшлибез һәм караучылар өчен, телевизор караучылар өчен, радио тыңлаучылар өчен эшлибез журналистлар һәм бергә утырып киңәшергә тиеш һәм сезнең зәвыкны да без белергә тиеш һәм милләткә нәрсә кирәк, дәүләткә, җәмгыятькә нәрсә кирәк, шуны да белергә кирәк. Менә шул турыда сүз барды, ләкин башта без шушы газетларның соңгы саннарында чыккан яңалыкларга гына күз салыйк әле. Ватаным Татарстан республиканың дәүләт газетасы, баш газетасы. Монда күрәсез инде син дә мулла, мин дә мулла дигән язма 6-нчы биттә, анда Лашмандагы хәлләр башкаларга сабак булырмы? Анда 14 яшьлек кыз бала белән 29 яшьлек мөгаллимнең никахы турында сөйләнә. Ярый торган эшме? Телевизордан да әйттеләр бу турыда.
Фән буенча да, дин буенча да, хокук буенча да берәр нәрсә бузылганмы? Табигый хәлме, никах укырга ярыймы? Никах уку бит әле ул бергә тора башлау түгел. Бу кызыксындыра торган мәкалә. Ә менә башка газетада, мәсәлән, Шәһри Казанда балалар тумыйча демография яхшырмый дигән мәкалә бар. Анда 8нче гасырда яшәгән Рим императоры Лев III егетләргә 15 яшьтә, кызларга 13 яшьтә никахка керергә рөхсәт итә торган канун чыгарган. Россиянең синоды бу кагыйдәләрне 19нчы гасырда 18 һәм 16 яшькә кадәр күтәргән. Александр Невский, мәсәлән, 18 яшендә 16 яшьлек кызга өйләнгән һәм ул кыз инде шактый өлкән яшьтә булып саналган. Әлбәттә, бу гадәти тема түгел дәүләт газеталары өчен. Дәүләт газеталары рәсми карашны күбрәк яктырталар һәм андый кискен каршылыкка керергә тырышмыйлар. Ләкин барыбер укучыларның кызыксынуын исәпкә алып, менә шушы 2 Татмедиа газетасы шушы актуаль мәсьәләгә игътибар иткән, курыкмыйча һәм аның файдасы да бар. Чөнки бер кеше генә хаклы дип әйтергә дә ярамый. Монда саклыкта күрсәтергә кирәк. Һәм актуаль мәсьәләләр булмаган вакытта ул газетаны алмыйлар да, укымыйлар да һәм резонанста булмый. Шул ук Шәһри Казанда кызыклы баш исем куелган. Тулгак вакыты 1 минут. Әлбәттә, без иратлар хатын-кызларга андый сорау бирмибез. Сезнең тулгагыгыз ничә минутка сузылды дип. Ләкин бу юлы әйтелгән бу турыда, чөнки Радифа һәм Илнур Нугмановлар кыска вакыт эчендә 5 баланы дөньяга китереп тәрбияли башлаганнар. Аларның рәсемнәре бар. Разифа ханым ничек итеп үзенең балалар тудыру турында сөйли. Bir тапкыр гына декретка чыгып, 5 бала тудырган хатыннар, татар хатыннары сирәк очрый торгандыр. Хәзер без шәһәрләштек, башка милләтләр белән кушылдык. Ә бит татар милләтенең традициясе алла 5, 8, 10, 12 бала табу булган. Ягъни бу милли тема булып чыкты һәм 2 газетта шушы демография мәсьәләсенә игътибар итә. Бу табигый да, чөнки демография булмау сәбәпле хәзер Көньяк республикалардан, башка илләрдән мигрантларны күбрәк чакыру бара. Бөтен Россиягә 15 миллион кеше җитмәй икән, кайберәүләр әйтә 30 миллион. Ә үзебез ни өчендер балалар табу, үстерү, тәрбияләү турында кайгыртмыйбыз. Ирек мәйданы, Манзара кебек газеталар тагы нәрсәсе белән аерылып тора. Кыска мәкаләләр, кыска гына мәгълүматлар һәм рәсемнәр, информация күп. Шул ук вакытта әлбәттә академик тасвирлаучы һәм тирән сәяси фикерле, фәлсәфи фикерле кешеләрнең рухи дөньясын ача торган язмаларда кирәк. Алар әлбәттә күп масса күләм булмаска да мөмкин, ләкин алар бар. Мондый газеталарның берсе Мәдәни җомга. 3 зур шәхес турында сөйләнә бу газетта. Марсель Сәлимҗанов театры күргәзмәсе Горький Шаляпин музеенда ачылган. Нинди шәхес иде Марсель Сәлимҗанов? Яшьләр белмәсә белергә тиеш. Аның нинди кеше булганын. Классик шагыйрь Дәрдемәнд Закир Рәбиев. Аның турында Лирон Хамидуллин язган. Нинди шәхес булган бит. Кайберәүләр Тукайдан да биегрәк затлы, нәфис һәм тирән фикерле шагыйрь бар. Ул да булса Дәрдемәнд диләр. Ә бит классик шагыйрьләрне Дәрдемәнд, Тукайны, Сәгыйть Рәмиевне, Сүнчәләйне, Такташны, Җәлилне, Фатих Кәримне белмәгән килеш татар булып, зыялы шәхес булып яшәүне күз алдына китергә дә мөмкин түгел. Мәдәни җомганың шул ук санында күңелемдә якты хатирәсе дигән язма бар. Филология фәннәре докторы Рамил Исламов язган бу язмада күптән түгел арабыздан киткән Җәүдәт Миннуллин турында сөйләнә. Нинди кеше иде бит бу? Миркасым Госмановның ул дәвамчысы күпме китап, күпме ачышлар эшләгән һәм милләтебезнең рухын, акылын, зиһенен саклый торган әсәрләрне иҗат иткән, фәнни яктан тарихны, милләт тарихын тасвирлаган шундый шәхес иде. Көтмәгәндә арабыздан китте. Аның изе әлбәттә онытылырга тиеш түгел. Җәүдәт Миннуллин башкарган эшләрнең исемлеген генә карап чыксаң да, никадәр зур шәхесне югалтуыбыз аңлашыладыр. Инде кайтык Татарстан журналистлар берлегендә үткән әлеге киңәшмә турында. Түгәрәк стәл артында шулай итеп шәхси, хосуси, иҗтимагый һәм дәүләт газеталарының мөхәррирләре утырган иде. Алар нәрсә турында сөйләште, тагы нәрсә берләштерәсең аларны татар милләтенә һәм Татарстанга мөнәсәбәттән башка. Татарстан белән Башкортстан арасында почта рейсы кирәк икән. Газетлар, журналлар бар, аларга язылучы бар, ләкин почта вагоннарын без Екатеринбург аша гына җибәрә алабыз икән. Алла барып җиткәнче бу басмалар искерә. Шуңа күрә шундый вагон булганда әйбәтрәк булыр иде дип әйтте анда эшләүче журналистлар. Бигрәк тә Ирек мәдәнәнең мөхәррире Рәиф Усманов. Менә хәзер әле газета, журналларга язылу бара. Алар үтеп киткәч, сезнең укыйсыгыз килер, ә ярты ел буе сез яза алмыйсыз. Кая барасыз? Газет киоскына. Сез барасыз да аласыз.
Кайберәүләрендә баралар, ләкин күбесендә юк. Беренчедән алар ябылып та беткән, икенчедән татар гәзитләре юк. Яки сиңа кирәге юк. Нишләргә соң? Менә шул турыда зурдан куып сөйләштеләр, Татмедиа оештырган бу сөйләшүдә. Айдар Сәлимгәрәев мондый тәкъдимнәрне һәм тасвирлауларны үз кагазына, блокнотына язып барды. Киләчәктә бу мәсьәләсендә тагы эшләячәкләр. Ягъни киоскларда гәзитләр, журналлар сатылмый. Татарча гәзитләрен табып булмый. Хәтта сатып җибәргән вакытта да бик күп киосклар, журналларга, гәзитләргә үзләренең акчаларын түләмиләр икән. Я банкротка чыгалар, я башка сәбәптән шундый хәл бар икән. Без ирекле илдә дип саный алмыйбыз. Үзебез теләгән гәзитне, журналны барып сатып алырга хакыбыз булмаса. Шушы мәсьәлә иң актуальләрнең берсе икән инде. Актуальләрдән актуале, нәзберектән нәзбереге почта. Хәзер почта бигрәк тә авыл җирендә көн сайын гәзитләрне илтеп таратмый. Шул сәбәпле язылган хәлдә дә гәзитләр, журналлар килмәгәч, инде киләсе елга кешеләр язылмый башлады. Бик күп тапкыр сөйләнде бу турыда, почта элемтә министрлыгы белән дә сөйләшләре барды. Ләкин шушы Татмедианың яңа җитәкчесе оештырган шушы сөйләшүдә почта турында зурдан күп әйтмәсә дөрес булмас иде. Һәм киләчәктә дә почта аша гәзит, журналларын тарату мәсьәләсе көн тәртибендә калыр. Һәм бу мәсьәлә хәл иткәнче кадәр ул актуаль булып калачак. Шунысы да кызык. Илфат Фәйзрахманов әйтә, безнең гәзитне безнең алалар, кай вакытта акчасын гына түләмиләр ди. Розилә Сафина Акчарлак газетасының, ул да зур тиражлы гәзит бит инде, бик зур тиражлы. Ул әйтә, хәзер ди ул матбугатка кызыксыну арта. Газетлар күбрәк сатыла, киосклар гына булсын. Халык инде интернетка күчә, әлбәттә яшьләр күчә, укый күп, күчә телевизорда карыйлар, ләкин барыбер кызыксыну арта. Менә шу кызыксынуны вакытында кулланырга гына кирәк. Бу очрашуда Казан университетының журналистика кафедрасы вәкиле Васил Гарифуллин, Татар-Информ агентлыгының җитәкчесе Шамил Садыков һәм Татарстан журналистлар берлегенең җитәкчесе Илшат Аминев бер тавыштан диярлек әйттеләр кадрлар турында. Кадрлар җитми. Алар ничек әзерләргә, ничек итеп бюджет урыннарын булдырырга, булганнар ничек кулланырга. Хәтта укучылар кимегән вакытта хәзер бездә язучылар һәм хәреф төзәтүчеләрдә, редакцияләүчеләрдә битеп китәргә мөмкин. Татмедиа агентлыгы оештырган бу әңгәмәдә татар блогерлар да катнашты. Димәк, татар интернетын караучыларда хаклы сорау куярга, мөхәррирләр нәрсә уйлый һәм гомумән бу сөйләшү турында татар мәгълүмат чараларын караучылар, укучылар, газета, журналларны алдыручылар, радио, телевидение караучылар һәм тыңлаучылар сезгә җитәме без биргән мәгълүмат? Һәм тагы нәрсәләр кирәк, һәм нинди үзгәрешләр булырга тиеш өлкәннәргә яки яшьләргә? Бергәләп киңәшик әле.